MTV. Сәлем дуслар, хәерле ял кичләре теләп зәңгәр экраннар алдында сезне мин Ранил Нуриев сәламлыйм. Җәй сезонын тәмамлап көзгә күчкән арада артист халкы төенчекләрен тутырып гастрольләргә чыгып китә. Җырчылар белән менә шул хакта сөйләшергә булдым да. Кем кайда барырга җыена? Программаларына нинди яңалыклар керткән? Хәзер барысын да белербез. Киттек. Ни кызганыч атнасайын без бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Бүген Диләрә Илелединова хит парадыбыздан төшеп кала. Аның җырын музыкаль бейеклек киңлегендә соңгы тапкыр тыңлабыз. Ой, йылдызлар бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгеләр, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгеләр, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә. Гадәттәгечә бер резидентыбыз белән сау булашсак, икенче резидентыбызны каршы алабыз. Музыкаль биеклеккә Мөнир Рахмаев килеп кушыла. Аның клибын карабыз. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне
Yırrak kalmagan Kişte bir şılmayım 60 bolsa da Yaşa bir rəxət dostlar bulganda Əmin 50 yaş orta tutulmagan Lekin 30'ga yırrak kalmagan Kişte bir şılmayım 60 bolsa da Yaşa bir rəxət dostlar bulganda Kişte bir şılmayım 60 bolsa da Yaşa bir rəxət dostlar bulganda Yaşa bir rəxət dostlar bulganda Yaşa bir rəxət dostlar bulganda Хит парадыбызның 9-нчы урынында эстрадыбызның бердән бер чәчкәсе. Җырчы концертлар сезонына яхшылап әзерләнгән. Ноябрьдән алып ул Татарстан буенча гастрольләргә чыгып китәчәк. Барысы да әзер, ләкин чәчкә бик борчыла. Беренчедән кызы Весна өчен хафалана, икенчедән тамашачысы яңа җырларын ничек кабул итер икән дип борчыла икән. Дуслар, чәчкәнең яңа җырларына бәя бирәсегез килсә, концертларына рәхим итегез. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә, сулкылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ник кабат кайтасың, җанга ут саласың, йөрәгем ачкышы бүтәндә. Ир булып кала бел, мәхәббәт буладыр, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма.
Эльмира Нагыймова бүген 8-нче баскычта. Җырчы Ире Руслан Кериметдинов белән гастрольләр турын башлап җибәргән. Октябрь, ноябрь һәм декабрь аенда аларның графиклары бик тыгыз икән. Йокламый, ашамый йөрүләр тагын башлана инде дип елмайды Эльмира Нагыймова. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, очыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак шагылама, күзләреннән нур тама. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Дамир Зиннатуллин гастрольләр турында әлегә планнар гына кыра. Ныклап аякка баскач, мәгънәле дәртле җырлар туплагач, тамашачыга сольный концертымны тәкъдим итәчәкмен диде Дамир. Әлегә җырчы татарча солянка концертлары белән гастрольләргә йөрүен белдерде. Ялыкын салып, ник урладым карашымны, елмайырга сәбәп табып, сөендердең син таң кашын, көтмәгәндән аккыш көле.
Qanatlanır ışık baran Sensiz bәхетемне tapmam Qarаңғыda yaktı izin Minнән сиңа юллар салган Алдый алмам сандугашын Күңелемә юл ачтым Izleyim seni Kıylaş kaşın Yılmaydın da minнән kaçtın Sağınamın Taң yıldızın Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarımda Deva bir şu canlarıma Sağınamın Taң yıldızın Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarımda Deva bir şu canlarıma Sağlanamın Taң yıldızın Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Sağlanamın Taң yıldızın Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Sağınamın Taң yıldızın Sensiz kalamın yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şey canlarıma Zeynep Farxetdinova Tatar estradasında birinci distənligine baklamay. Zor təcrübəsi bulğan ataqlı jırşыбыз әлігі дәуір ішінде нинdigine illerde, nинdigine şəhərlərdə bulmağan, nинdigine tamaşaçı bilen uçraşmağan. Zeynep xanımның xəttə öz reytingi da var. Mini yaratqan, anlağan tamaşaçım Tatarstanda deb bildirdi o. Qara ormanlarının ayurdasında Partimenler kestim elleri Qara ormanlarının ayurdasında Partimenler kestim elleri Qar üredekler yüzədir Erəmədə güllerde Jeyyan dostlar jıyılışqa şəşək ata güllerde Qar üredekler yüzədir Erəmədə güllerde Jeyyan dostlar jıyılışqa şəşək ata güllerde Uzğan ömürlərinin uylarında Tatı bulsaq idilə biz birgə Uzğan ömürlərinin uylarında Tatı bulsaq idilə biz birgə Jidim jilek, jilekten qaytıb kilem Jilegin işittemeli, sizni de şulay görem Jidim jilek, jilekten qaytıb kilem Jilegin işittemeli, sizni de şulay görem Altını denge taptım felleli
jirak Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Bir digenleri bilen Jidim jirak Gürülügenleri bilen Biz yürüyüz dost işlerini Bir digenleri bilen Altını dengde bizge sorma tügel Bir görüşülere hellenir Altını dengde bizge sorma tügel Bir görüşülere hellenir Fransız yavlıklar kiştede Büküle dürtker işkele Sizinin bülen görüşüle Girmesin ötüşkede Fransız yavlıklar kiştede Büküle dürtker işkele Sizinin bülen görüşüle Girmesin ötüşkede Sizinin bülen görüşüle Girmesin ötüşkede Sizinin bülen görüşüle Girmesin Рамил Закиров музыкаль бейіклікнің 5-ші орынын яулай. Узган сезонда Рамил гастрольләр белән Татарстанның төрле авылларында йөргән. Тамашачы да яхшы каршы алган, концертлары да бик яхшы үткән. Шуңа күрә Рамил бик тиздән янә гастрольләргә җыела. Сайрый гармон сыздырып Үйіңде йокласаң да уятырбыз сызгырып Безнең күрше авылда гармон үзгән чагында Уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында Biz idek, biz 12 kız idek Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Төшик шишмә буена бергә кичке уенга Күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга Әйдә минем каршыма чак син парлап биргә Риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә Biz idek, biz 12 kız idek Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Дәртебез моң тулы күңелебез Жырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар Шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар Biz idek, biz 12 kız idek Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек Урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар
Лейсән Гемаева белән Булат Бәйрамов узган елны Хатын плюс ир программасы белән пирамиданы дер селкеткән иде. Быел исә җырчылар әлеге программаны бераз гына үзгәртеп, район шәһәрләр буенча гастрольләргә киткән. Лейсән белдерүенчә, Хатын плюс ир 2 концертының копиясе шул ук, ләкин эчтәлеге икенчерәк. Рахмет. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп, мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә, татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Риза Зинира Рамазановларның гастрольләре сентябрь айында Башкортстан якларында башланып китте. Җырчылар белдерүенчә, концертлары тулы заллар белән уза. Әлеге сезонда дуэт танылган хитлары белән бер рәттән өр-яңа җырларын да башкарган. Күп кенә тамашачылар аларны сорап хатлар юллый башлады дип сөйләде Риза Рамазанов. Зинер, у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сине генә яратам, Зинка. Нишлисең соң сен? Зинер үпкәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, Ничек? Ну минем
Ну зинері мен яратам. Жеңілгені берілмейдір, ешулері аңлашып. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кай вакыт, кай вакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетмейкле күңелләріне düşмәсеннәр кәефләр. Гафулар ит, ачу итмә, була калса гаепләр, гаепләр. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Bir de sebep табылмасын, bu сөюдән туярлык. Үпкәлисе килгәндә дә кала белек елмаеп, елмаеп. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Яңа елны көтеп алган кебек татар эстрадасы вәкилләре һәм тамашачыларыбыз иң грандиоз вакыйга татар җырын зарыгып көтә. Быел әлеге тамаша шулай ук 16 декабрь көнне Пирамида концертлар залында узачак. Оештыручылар белдерүенчә, билетлар инде сатуда. Ә киләсе резидентыбыз Лилия Гыймадинова алтын барсынына лаек булырмы? Вакыт күрсәтер. Әлегә үзен тыңлап китик. Düşlərində deyib Əйткен idin sağ bulaşqanda Düşlərimdə görəm seni xəzər
Аңнар атқанына Янамда тағын сенсіз күнім Дүния машақаты еңімді Яры әлі татлы түшлерім бар Сағынғанда сені үнімді Ялылар шулай яшидилер Түшләреннән күнегә көч алып килсә икән татлы төшләр Бәхет ирдәсенә юл Янамда тағын сенсіз күнім Дүния машақаты еңімді Яры әлі татлы түшлерім бар Сағынғанда сені үнімді Янамда тағын сенсіз күнім Дүния машақаты еңімді Яры әлі татлы түшлерім бар Сағынғанда сені үнімді Яры әлі татлы түшлерім бар Сағынғанда сені үнімді Фирдус Тимаев яңа концерт сезонына яңа группасы белән аяк басты. Концертлары инде сентябрь айында старт алса, аларга әзерлек җәй көне үк башланган. Биюләр куелды, костюмнар тегелде, яңа җырлар язылды дип сөйләде Тимаев. Фирдус Тимаев бүген музыкаль биеклекнең беренче урынында. Карыйбыз. Alıştırmam seni berkimge Nur bulup bal giysin günilde Yerek durum senin eşinle Tolsun vardır suyuk eşinde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde mınka cangratam Minna başka gerek tügülle İksin güne minnim küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde mınka cangratam Minna başka gerek tügülle İksin güne minnim küngülde Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны әби? Казаннан bir колхозник, Фирдус Табаев дигән малай. Димәк Раббым шулай яраткан Үзе сине миңа караткан
Yollarga salmayık janlarını, karşılalı güzel tanlarını. Gelecekmin yaktı yolunda, senin kulun benim kulumda. Yaratam, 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 sözlerini min kaçan yaratam. Mina başka gerek tügüller, iksingira benim köngülde. Yaratam, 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 sözlerini min kaçan yaratam. Mina başka gerek tügüller, iksingira benim köngülde. Mina başka gerek tügüller, iksingira benim köngülde. Iksingira benim köngülde. Bunga менә шулар дуслар, нәтиҗәләр чыгарылды, концерт сезоны ачылды. Димәк, мин Ранил Нуриев сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Пока.